Тапшырыбызны башлап, экраннар алдына Урта Терешка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшләребез Сайфуллина Сурия Вильдановна һәм Хабибуллина Суфия Вильдановнаны чакырып алабыз. Бүген алар үзләренең матур туган көннәрен каршылыйлар. Бер җан, бер кан, бер йөрәк тибеше белән яшәгән ике игезәк апа-сеңелне беренчеләрдән булып чын күңелдән балалары Раил һәм Гөлфия гаиләсе белән апасы Нәфисә, абысы Фәрид котлыйлар. Игезәк бала дөньяга килеп, табигать мөгъҗизасы. Әти-әни өчен дә икеләтә зур бәхет ул. Әмма мондый бәхет сирәк кешеләргә генә бирелә. Икесе бергә әниләре кочагына килеп кергән, берсе кояш, берсе ай алар безнең. Ике игезәк. Билгеле, үстергәндә аларны җиңел булмагандыр. Тышкы яктан ошасалар да, алар хылыклары белән төрле-төрле. Берсе ут сыман кызу булса, икенчесе судай аны сүндерерлек бик тыныч. Ләкин икесе дә алар бер-берсез гомер итә алмыйлар. Шушы еллар эчендә алар үз гаиләләрен булдырып, матур балаларын тәрбияләп үстерделәр. Бик бәхетле килеш Аллага шөкер яшәп киләләр. Кадерле кешеләребез безнең. Бүген туган көннәрегез көнне. Барысы өчен дә зур рәхмәтләр укып, алдыгызда башыбызны иябез. Ихлас күңелдән гомер бәйрәмнәрегез белән тәбриклибез. Сезнең ачык күңелле, көләч йөзле, саф елмаюлы, олы йөрәкле, туган җанлы, ярдәмчел булуыгызга сокланабыз. Акыллы киңәшләрегез, мәрхәмәтле, кунакчыл булуыгыз тормышыгызны бизи, кәефебезне күтәрә. Ходай биргән гомернең кадерен белеп, бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып, исәнлектә, саулыкта, күңел тынычлыгы белән, бәрәкәтле мул тормышта һәр туган көнгә сөенеп, озын, хәерле гомер кичерергә язсын. Алтын яфрак яуган чакта сез тугансыз дөньяга. Тән сихәте юлдаш булсын һәм иминлек һәр көндә. Күңел күгегез аяз булсын, ташып торсын җанда ягәрлек. Куанычлар гына телибез гомер көзләренә җитәрлек. Зәп-зәңгәр бүген күкләр дә гүя махсус киенгән. Сезнең туган көн бүген дип бар табигать сөенгән. Ямгә төреп табигатьне җиргә бүген көз килгән. Сезнең туган көн буласын көз дә әйтерсең белгән. Үзегез дә гүя безгә ни кирәген белгәнсез. Туып кына калмагансыз, көзне алып килгәнсез. Көз табигать бизәлгән чак, алтынга төренгән чак. Алда әле яңа кыш дип уйланган чак. Алдагы яңа көзләргә исән-имин керегез. Шатлык белән, бәхет белән озак гомер сөрегез. Кадерен белеп яшәүнең матур гомер итегез. 60, 70, 80, 90, 100-гә кадәр җитегез. Хөрмәтле Сурия һәм Суфия апа, икегезгә бер бәйрәм белән чын күңелдән котлап, бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны да тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, антыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, антыла бу көнне дөньяның бар зары. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик
Әле кайчан гына үзләре дә күз тиярлек, сокланырлык, гүзәл игезәк кызлар булып үскән хөрмәтле якташларыбыз Сайфуллина Сурия Вильдановна һәм Хабибуллина Суфия Вильдановна инде туган яклары Урта Терешкадан китеп, Сызрань шәһәрендә үз тормышларын булдырдылар. Аларның икесенең дә бала уныклары бар. Икесе дә алар олыгайган көннәрен якыннарының кадер-хөрмәтенә төренеп каршы алалар. Менә бүгенге гомер бәйрәмнәре белән ихластан аларны Яңа Терешкадан сеңелләре Рафия Равилевна Заитова, тормыш иптәше Марат Рашитович, уллары Реналь, оныклары Диана, Ульяновск шәһәреннән кызлары Эльвира гаиләсе белән, Иске Кулаткадан кызлары Лилия гаиләсе белән котлап, иң изге теләкләрен җиткерәләр. Туганнарсыз бу дөньяда яшәүләре кыен диләр. Хак сүзләр сөйлиләр. Без моны дәлиллибез. Безнең кадерле кешеләребез туганлык хисләрен нык хөрмәтләп, кадерләп яшәүче якыннарыбыз. Гомерләр шул ул бер урында басып тора торган мәлләр түгел. Бүген үткәнне дә кире кайтарып алып булмый. Ялгыш кына сәгать туктаса, барыбер вакыт алга чаба. Көнне төннәр алмаштырып, сизмисең дә шундый матур туган көннәр җитә. Тик бу матур хатын-кызлар гомер узуга бер дә исләре китми. Чөнки әйләнеп артларына карарлык аларның матур еллары бар. Алда Алла бирсә, тагын да матуррак, тынычрак, ләззәтлерәк мизгелләр көтә аларның. Бу туганнарыбыз безнең кайчан гына кермә, һәр вакыт шатланып сине каршы алалар. Аларның табыннары корган, сөйләшер өчен сүзләре табыла. Икәү алар шундый матурлар ки, күзләребез генә тимәсен. Ни телиек сезгә туган көндә? Барысы да бар шикелле тоела. Тик шулай да саулык, ул һәр вакыт кирәк. Шуңа күрә әлеге затны мулдан телибез. Бәхетегез балаларыгызга тоташсын. Оныкларыгыз үз казанышлары белән сезне гел шатландырсын. Тормышта ни генә булмасын. Белегез, һәр чак ярдәмгә ашыгырлык, шатлыклар бүлешерлек без туганнарыгыз бар. Кытларга килдек икесен. Бер уртак бәйрәмнәре. Алып килдек аларга дип теләкләр бәйләмнәре. Ниләр салдык эшләренә? Әлбәттә бәхет, саулык, бер кайчан да күз яшьләрен сөртмәсен диде яулык. Шатлыклар күмсен бүген дә, алдагы көннәрдә дә. Сездәй көчле кардәшлек юк күргәнем кемнәрдә дә. 5 минут кына арагыз, пустяк русча әйткәндә. Икегез дә 100-гә җитсен, без дә килик җиткәндә. Кытлы булсын туган көннәр, әйдә кытлап китиек. Матур картлык көннәренә, я бер Аллам, җитиек. Хөрмәтле Сурия Вильдановна һәм Суфия Вильдановна, туганнарыгыз теләгенә берни дә өстисе дә калмады. Без үз чиратыбыздан бүләккә дип сезгә бары җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Яшьлек ул мизгел генә, башкаларга китеп бара, синсез һәм минсез генә. Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны каян белим. Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим. Мин сезгә бәхет телим. Ямьсезлек былай да күп бит, матур сүз генә дәши. Һәр минутның, һәр мизгел